Я много лет знал этого прекрасного человека. Он был настоящим патриотом татарской нации. Живя в Москве, он занимался вопросами национального развития. Только благодаря ему в Москве появилась татарская школа. Только благодаря его усилиям в Москве появился татарский детский сад. Во многом благодаря его работе в Москве было книгоиздание на национальном татарском языке. Столько, сколько сделано им, вряд ли кем-то еще выполнена такая большая, такой большой объем работы. Светлая память замечательному, талантливому, настоящему, искреннему патриоту Гаязу Алиевичу Ямбаеву. Хәерле кич, дуслар, мәскәүлеләр һәм башкалабызның кунаклары. Бүген без штабка, үзебезнең Мәскәү штабына, хәзер инде ул Конгресс дип аталачак, Аллага шөкер, үзебезнең өлкән дустыбызны, өлкән укытучыбызны дисәк тә була, Гаяз Алиевич Ямбаевны искә алу кичәсе уздырабыз. Бүген аңа 9 көн була вафат булганына. Шундый тиз арада арабыздан китеп барды. Сизми дә, белми дә калдык дигәндәй. 80 яшь. Шул 80 яшьнең 2004 нче елыннан бирле мин махсус үзем Гаяз Алиевич белән бергә бер кулга кул тотынып эшләгән кешеләр. Үзебезнең милли эшләр, татар җәмһүрияте, татар мәдәнияте, балалар өчен балалар бакчасы ачу юлында, мәктәп ачу юлында шулай бергә-бергә эшләп, чавып дигәндәй йөрергә туры килде. Ни өчен чавып дигәндә, халыкларны мәктәпкә, садикка яки башкача мөселман, татар эшләренә индәр өчен өйдә утырып кына булмый икән шул. Күбрәк халык җыйналган җирләргә барып, әйдәгез, мәктәпкә балаларны бирик, әйдәгез, татар садигына балаларны бирик, әйдәгез, бергә-бергә очрашу клублары, Бәхетле клубын, мәсәлән, ачу, ачыйк дигән милли карашлар белән халкыбызны өндәп тә йөрергә туры килде. 2003, 2004 елда Ватаным радиосы мин эшләгән бердәнбер Мәскәүдә Татар радиосы ябылды да, мин бераз татар культура центрында Асадулла йортында эшләдем. Шул вакытта Гаяз Алиевич Юго-Восток районының милли мәдәниятенең башлыгы буларак һәрвакыт килә иде, һәрвакыт киңәшә иде, һәрвакыт сөйләшә идек. Ул бик милли җанлы кеше, бик кеше җанлы кеше буларак үзенә җәлеп итә иде. Берәү дә аңардан өстәл сугып сорамый, ә ул үзе беренче булып Үзеннән 20 мәртәбә, 30 мәртәбә, 40 мәртәбә яшьрәк кешеләрне дә өндәп, зур юлга, халкыбызны, татар милләтен үстерү юлына чакырып чыга иде. Һәм аны тыңлыйлар иде. Ул Юго-Восток префектурасында да аны барсы да ихтирамлап, тыңлап, юл ачып торалар ие. Сабантуй уздыра башлады Гаяз Алиевич. Әлбәттә, дөрес, мине тагын чакырды. Алып та барырга, халык чакырырга, төрле башка юлларында ярдәм итәргә. Ислам дине буенча мәчет ачу буенча шул ук Юго-Восток районында, шулай ук без бергә-бергә, аннан соң балалар укыту, шул ук районда мәчет ачылмаган вакытны квартир табып, шунда балаларны ислам дине дәресләренә өйрәтә идек. Мин офиста секретарь булып язу-сызу эшләрен эшләп утырадыр идем. 1900, 2009 елда Бәхетле очрашулар, танышулар клубын ачканда Гаяз Алиевич шулай ук беренче булып библиотекада үзенең белгән кешеләре аша бина табып, анда беренче очрашуны уздырган идек. Менә шулай итеп, нинди генә эшне кулга алсак та, Гаяз Алиевич анда һаман да Әйдәгез, өйдә утырмагыз, әйдәгез, динебез өчен бергә барыйк, алга барыйк, диеп әйтә кебек. Я очень горжусь, знала я Гаяз абый Ямбаева, не только я, и мои кружковцы, все девушки, парни, они помнят, помнят его. Он к нам приходил, когда мы давно, давно Галиябану спектакль ставили, Галиябану, и он сидел на репетиции сидел. Некоторые замечания потом давал. Я очень благодарна ему, очень благодарна. платье Галия Бану, не было хорошего платья. И он дал нам 25 рублей. Вот помню еще сиреневый такой, 25 рублей. Тогда они большие деньги были. И мы купили платье для Галия Бану. Вот он человек единственный, единственный, бердәнбер кеше безгә театрга булышты 25 тәңкә белән. И к нам всегда он приходил и говорил такие слова. Вот татарский язык говорят, татарский язык говорят. Ә татарча только вы, татар театр алып барасыз. Есть много песни, җырлар күп. Это никак не может учить татарскому. А здесь, в театре, вас не надо даже учить. Вы можете ехать на гастроли. Мы были на гастролях в Казани, Петрозаводске, Ленинграде, Уфада, Волгограде были. Татарша. Выступали татарша, только татарша. Он говорил нам такие слова. И очень актуальны и на сегодняшний день. Татарша, татарша сөйләшегез, әйтәләр. Все говорят, по-татарски говорите, татарша, татарша, татарский язык. Но они не работают над собой. Надо детей учить, детей. Как говорил он, татарский язык только здесь изучается. Театрда, театрда тел белеме арта. Анда әңгәмә корып була, можно беседовать. Вот его не стало. Конечно, в нашем театре его очень помнят девушки, парни помнят. Что делать? Что делать? Помним, любим Гаяз абый. Я Гаяз абый знал много лет, еще как в Москве уже живу почти 50 лет. С ним встречались на Сабантуях много, по общественным работам, по организациям. Вот. Организатором был очень активный, культурный работник, спортсмен. Еще, вот как я сейчас общественной работой занимаюсь, театр играю, в концертах участвую в татарском центре. Он раньше часто был участником, приходил, помогал всегда финансово, организационных вопросах. Очень помогал, активный человеком был. Уходят такие люди, очень редкие. Мы с них берем пример, живем потихонечку и будем жить, как он. Дай Бог ему царство ему небесное, земля будет пухом. Минем исемем Ханиф. Гаяз Галиевич белән мин таныштым 2000 елларда. Ул сөйләде үзенең проблемасы, то есть үзенеке түгел, безнең татар мөселман халкының проблемаларын. И без аның белән киңәшкә килдек, мин аларга ярдәм итәргә. Ни Алла ни биргән, ни хәлемнән килә, шуны ярдәм итәргә. Ул булды мәчет төзү буенча. Документлар оформлять итәргә, нинди чиновникларны узарга. Без аның белән киңәштек тә и йөрергә тотындык мәчет төзергә, документлар оформлять итәргә. Зур үтенечкә Гаяз абыйны кемдә, особенно духовенство, не оценил. Аның аны җибәрделәр күбесе тирән юл белән. Без бергә аның белән алган идек инде кадастровый номер мәчет төзергә. Ул барды муфтиятка, шуннан аны җибәрделәр тирән юл белән. Шунарга була теге мәчет Мәскәүдә төзелмәде. Ул мәчетнең урыны Юго-Восточный округта иде. Владимир 30, Донецка. Бөтен проектларны, бөтен өйләрне без бергә эшләдек. Ну, нәктер булып чыкмады шул тирез юлга җибәрделәр. Гаяз абый бик күп эшләде татар халкына, мөселманнарга күп тырышты. Детский балалар бакчасы ачты, ачарга күп йөрде префектурага, правительство Москвага йөрде. Школлар Аннан Юго-Восточный округта өч мәхәллә ачты. Кайсында уйлатыла воскресный школ дигән кебек, татар телен, араб телен, намаз укырга, Коран укырга өйрәтәләр. Аның вакыты юк иде өйдә утырып торырга. Ул постоянно халыкка ярдәм итәргә генә тырышты. И шулай ук әйтергә кирәк аның гаиләсенә, Фәүзия апага, ул да анарга Гайзаличка бик якын күреп, бик күп ярдәм итте. Андый хатыннар бармы, юкмы, белмим. Ул чиста, ачык йөзлекле кеше иде, мәрхүм. Оҗмах та урыны булсын. Ну, аның турында күп сөйләргә була. Монда вакыт та җитмәс. Аны чиновниклар бик якты каршы алалар иде, принимать итәләр. Без аның белән бергә йөрдек. Кирәк документларга барысын да кул куялар иде. Мин где-то бер дүрт ай там назад монда искә алдым, әйтәм, вот безнең халык рәхмәтле түгел, благодарный түгел. Кеше күпме йөгерә йөрде. Шул татар халыгын признавали, татар халкын күрсеннәр. Бар шундый нация, зур алем, тырышлы кешеләр, татар халкы дип. Ул татар халкын күтәрергә, үз дәрәҗәсенә хәтле күтәрергә, но аны кемдә бик сирәк поддержка булды үзенә. Дөрес, татар халкына ул бик күп ярдәм, даже частным путем ярдәм бирде, хәленнән килгән тикле. Ну, тагын да күп сөйләргә була, но монда вакыт җитмәс. Ул дөрес, ачык йөзле, чиста йөрәкле кеше иде. Аның турында кем аны яхшы белә, только, только дөрес, только яхшы гына сөйләргә тиеш. Аның усаллыгы кемгә дә тимәде. В Татарстане есть свой бабай, это про Минтимер Шамиевича говорит наш бабай, я думаю, а московский бабай это, да, наш стопроцентный Гаяз Али Джембаев, он бабай во всем проценте. И тем, что он был, как бы, да, для всех, как бабаем. Бабай это, да, подразумевается у татар, это взрослый человек, наставник, лидер, опытный, который всех учит. Бабай, он всегда всегда всем поможет, всегда всем подскажет. В слове бабай это очень много кроется. Бабай это значит такой человек, который, скажем, наставник во всем. Для молодежи, для взрослых. И наставник для, он наставник татарской нации, возрождения. Он один из тех людей 90-х, которые подняли татарский народ в Татарстане. Центр, который организовали, сделали республику своей конституцией. А Гаяз Алиевич, он как бы здесь для Москвы Гаяз Алиевич, его плеяда, потом Миначев Мухаммед Абы, легендарные личности, эти люди, которые, да, как бы они должны оставаться в истории людей. Это история татар, которую они возродили, и они самые, один из первых после революции 17 года сделали в Москве школу татарскую, одни из, да, как бы были инициаторов вот этой плеяды. Детские сады, которые они организовали, 2 детских сада, которых вообще никогда не было в Москве. Это люди, которые помогли и стояли у истоков организации автономии, районных автономий, которые стояли у истоков для выделения дома Асадулаевых. Я их могу сказать, люди с советской плеядой. Почему так могу советской плеяды? Это люди, которые отдавали всего себя как бы обществу, но не требуя взамен для себя. Это безмеркантильно, не было меркантильности. Это люди во всех делах, они как бы полностью себя отдавали, не, как бы, не думая о том, что да, как, что, здесь что-то можно заработать или что. Это люди, вот именно побольше б таких людей в нашей нации, тогда наша нация как бы была бы и вправду вторым государствообразующим народом, и был бы в нашей стране татарский язык как второй государствообразующий, которым именно первый высказал в 1994 году также соратник и друг Гаяза Алиевича Миначев Мухаммед Абы. Вот об этом побольше таких людей. И было бы у нас и школы, не одна школа, а школа в каждом округе. Это реально герои, герои нашего времени. Это, да, мы должны помнить и молодым, и побольше о них вспоминать, чтобы молодые наши понимали, что мы помним наших да, таких людей, если мы вот, у нас особая, у татар развита эстрада, сабантуй, у нас очень активно помнят эстрадных певцов, артистов, но очень мало обращают внимание вот таким общественным деятелям. Гаяз Алиевич это такой человек, я говорю, сабр это называется, да, у нас сабр. У нее только терпение было, он мог с любыми найти общий язык. Вот в этом я уже его 20 лет с большим знал, я поражался, как он может, да, как бы вот у нас, например, если соберутся, говорят, трое человек, и из троих может какое разногласие, но с ним невозможно было. Он всегда сглаживал, даже у нас какие-то были моменты, на него невозможно было обижаться. На следующий день мы звонили, объясняли. Это вот именно, что человек, у нас говорят, человек с этим, с внутренним, как бы, да, позитив. У него только был позитив, негатива я не видел. Мало кто для общественности потратит не то, что там, да, какой-то он жалеет там, да, время свое, даже час, он говорит, лучше я поеду на дачу, а здесь не час, а здесь человек всю свою жизнь потратил для блага нашего, да, татарского народа. Гаяз Алиевич еще мечтал, его мечта, вот, он хотел открыть именно вот этот татарский кадетский корпус, да, вот, воспитывать своих с детства. Я сам приложу этому усилия, то, что сколько смогу, я бы как бы постараюсь его мечту осуществить, если, иншаллах, на все воля Всевышнего. Гаяз абый был очень светлый человек, очень был такой татарский настоящий бабай. Ему даже он все время как бы кричал, и он такой был бабай. И многие даже, когда вот на похоронах отмечали именно вот его с этой стороны, что он был лучезарный. То есть все, кто его знал, кто не знал, даже вот у меня родственники видели, говорили, что это очень светлый, лучезарный человек, машалла. Деятельный человек, всегда отзывчивый человек, очень готов был каждому чем угодно помочь, что он даже слушал какую-то проблему и был очень участлив. К его заслугам и детский сад, и вот школа в Люблино, да, и различные события во время Рамадана, во время Курбана объединял и татар, и местных именно Юго-Восточного округа, и татар всей Москвы, в общем-то. Поэтому дай Аллах ему свое прощение, дай Аллах, чтобы все дела, которые он в этой жизни сделал, Аллах принял наилучшим своим принятием. Аллаһ Тәгалә гөфран нигъмәтләрен насыйп мөяссәр әйләсен. Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйләсен. Сегодня мы отмечаем очень памятный день, посвященный Ямбаеву Гаязу Алиевичу. Это был человек в прямом смысле без страха и упрека, который полностью себя отдавал служению народу, всем жителям Москвы, и в том числе посвящал свое время и татарам, которые жили в Москве, для того, чтобы они не чувствовали себя оторванными от общества, и чтобы они находились в этом обществе, ну, можно сказать, как дома. Как дома. Его задача была помочь каждому, кто обращался к нему. Он посвятил себя полностью, полностью этому служению. И таких людей, к сожалению, у нас не так много, и поэтому эта память о нем останется навечно.